Башкортстан Юлдаш телеканалының Күсмә телевизион студияһы Гафури районының медиа йыйынынан сәламләй һаумыһыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Медиа йыйын милли киң мәгълүмат саралары форумы һәм онда милли журналистикага кадрдар әзерләү мәсьәләһе күтәрелде. Бүгенге әңгәмәсем Башкорт дәүләт университетының башкорт филологияһы, шәркыят һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина. Гөлфирә Рифовна, һаумыһыгыз. Хәерле кич. Шулай итеп, бүгенге сараның иң бәхәсле һорауларының береһе, мәсьәләләрнең береһе дип әйтәйек, ул кадрдар әзерләү мәсьәләһе булды. Беләбез, журналистика бүлеге байтак кына эшләй. Нисә ел кадрдар әзерләйһегез? Безнең Башкорт дәүләт университетында журналистика бүлеге 30 елдан ашу эшләп килә. Димәк, без ошо вакыт аралыгында милли журналистика өчен кадрдар әзерләйбез дип тулы ышаныс белән әйтә алабыз. Бүген күпме студент һездә укый? Журналистика бүлегендә әлеге мәлдә 290 студент белем ала. Бында бакалавриатта күдәңдә тотыла һәм магистратура. Һәм беләүемсә, бюджет урындары был бүлектә юк. Кызганыска каршы, хәзер инде безнең һоңгы 4 елда журналистика бүлегендә бөтенләй бюджет урындары юк. Шулай да, бына үткән уку елында безгә Мәскәү көндезге уку бүлегендә 15 бюджет урыны бүлһә, ситтән торып уку бүлегендә 17 урын бүленгәйне. Безгә шул тиклем теләп килделәр абитуриентлар. Ошо 15 урынга 53 студент кабул иттек. Шул тиклем һәйбәт булды. Башлангыч бар бюджет урындары булдырылган. Әмма быел юк. Нигә? Кирнән алдылар. Буны безгә Мәскәү принципта аңлатмай. Шул тиклем яхшы кабул итү булһа ла, бу бөтен Россия буенча бу проблема ул. Менә без аны бүген форумда ла ишеттек. Шулай, менә мәсәлән Воронежда әле Владимир Васильевич әйтеп ултырды, Тулупов уларның журналистика факультеты деканы 5 бюджет урын бар. Бездә иһә уныһы ла юк. Гөлфирә Рифовна, бына Владимир Васильевич ул бик кызыклы фикердәр әйтте пленар утырышта. Шуларның береһе абитуриентларның әзерлек кимәле буенча. Бигүк югары кимәл менән мактана алмайбыз дине. Һезнең абитуриентларыгызның кимәле нинди, студентлар нинди килә һезгә? Төрлеһе бар. Әйтеп булмай, бөтәһе лә насар гына белемле икән дип. Менә мәсәлән, быел безнең ошо бүлеккә 100 балл йыйган студент килде. Ул бөтен Россия олимпиадаһында беренче урын алган һәм ул Башкорт дәүләт университетын хайлаган. Әлбиттә, түләүле бүлек кенә булгас, монда төрле баллар килә. Кызганыска каршы. Күптәре уларның журналистика һөнәрен өстән генә белеп, матур итеп, телевидениела елмаеп ултырган, алып баручылар рәтендә генә күреп, үзләрен ошылай киләләр дә, үзләренең буласак һөнәре хакында тулы хәбәрдар түгелдер. Кызганыска каршы. Һәм бында мугаенда бына пленар утырышта ла әйтелде, яшь хәбәрселәр түңәрәктәрен мәктәптәрдә үҙемләштерергә кәрәктер. Улар бына үзләренең буласак һөнәрләрен тураһында хәбәрдар булгандар өчен, белһендәр өчен һөнәр нескәлекләре тураһында. Шулай Бар, ундай түңәрәктәр дә бар, эшләп килә. Бөтенеме әлеге лә баягы шул бюджет урындарының булмавына бәйле. Әйтәйек, бездә бер ел өчен студент сыгарып алырга тиеш 110 000 аксаһын. Кайда инде ул авылда яшәгән, мәсәлән, башкорт балаларының шул тиклем акса сыгарып алыр мөмкинлеге. Мөмкинлеге булгандар безнең бүлектә хайламай. Улар икътисадка китә, хукук юнәлешенә китә. Моны бул инде урыслар әйтмешләр, ниндидер теге бер аңлаешһыз бер түңәрәк, замкнутый круг диләр уны. Аксалар булгандар бүлеккә килмәй, инде түләрлек мөмкинлекләре булмагандар инде йөридер башка юнәлештәр буенча. Гөлфирә, тагы шунлай әйтергә кәрәктер. Журналистика бүлеге унда бары тик бюджет урындары гына кыскартылманы. Хәзер унда бөтенләй милли бүлектәр юк. Чөнки бына без укыган сакта унда башкорт, татар бүлеге һәм рус бүлеге бар иде. Хәзер унда милли бүлектәр юк шикелле. Ысынлап та шулай, һәрәдә дөрес куйдыгыз. 2014 елдан башлап милли журналистикага кадрдар әзерләү хакында һүз алып бару бәлки дөрес тә түгелдер. Ошо елдан башлап, димәк, менә ошо һуңгы 7 ел эчендә бөтенләй милли бүлек безнең юк. Бер генә төркем йыла, кеше һанына карап. Гадәттә без 2 төркемгә бүлһәк тә, унда миллилек хакында һүз юк. Ул тотыш төркем. Унда безнең сит илдән дә килеп укыйлар, Россия Федерациясының төрле субъектларынан киләләр. Ләкин башкорт төркеме лә юк, татар төркеме лә, урыс төркеме лә юк. Бу проблеманы ничектер хәл итү юлларын эзләп караганһыз. Шулай бит, ул да булһа филология бүлегендә ниндидер төркемдәр тәҗрибә ничек килеп сыктымы? Без инде ошо юлдан сыгыр өчен ситтән торып уку бүлегендә түләү бит инде азрак.
ошо 55 мең тирәһе тора ул. Шуга инде үзебезчә юрьят иткән булдык. Әйдәгез әле башкорт балалары килһендәр ошо бүлеккә укыһындар дип. Без уны ябай тел белән әйткәндә милли журналистика дип атагайнык. Ул филологик тәэмин итү дип атала ине, милли журналистиканы. Чөнки ике юнәлештә килә, ә унда бит безнең барат бюджет урындары бар. Юк, балалар хайламайдар, килмәнеләр. Шуннан бит әле мин буны артык хәвефле хәл дип кабул да итмәйм. Ни өчен дигәндә, әлеге мәлдә безнең милли журналистикала эшләп йөргән, әйтәйек, баш мөхәррирләребезнең генә ханын алып караганда ла, уларның 90% бит безнең журналистика бүлеген түгел, ә башкорт филология бүлеген беткән. Булай булгас, Гөлфәревна, журналистика бүлеге, гомумән журналистика факультеты кирәкме килеп сыгам? Менә без инде хәзер бына бүген ошо һорау күтәрелде. Кемдер әйтер инде, нисек инде ул журналист булырга кирәк дип. Менә мин буга ниндәй фикер туплаганмын. Бер генә кешене лә тулы кимәлдә бик яхшы журналист итеп 4 ел дәвамында гына әзерләп сыгарып булмай. Һинең күңелеңдә я бар ул журналистлык, я юк. Һәм гомумән мин уйлыйм, журналист булырга һин тотыш гомерең буена өйрәнәһең. Укып бетеп кенә тулы кимәлдә 100% журналист булып сыктым. Мин инде шундай шәп журналистмын дип беркем дә әйтә алмайдыр. Тормыш үзе өйрәтәлер ул. Һин өйрәнәһеңдер. 4 ел буена студентларда нимәгә өйрәтәһегез ул? Өйрәтәбез, без уларны барыбер да журналистиканың нигезләренә өйрәтәбез, журналистиканың тарихына өйрәтәбез. Һәм башка бик күп, мәсәлән, цифрлы журналистика, хәзер инде медиа дип әйтәбез бит инде. Заманса медиа сараларында эшләргә, блогер булырга ла өйрәтәбез, бөтенне лә өйрәтәбез. Өйрәтмәенсә булмай. Ләкин кем нисек шуны кабул итә бит? Балаларның менә студентларның кимәләр бик аңлап кабул итә. Үзен ул киләсәктә ысын журналист итеп күрә. Ә кайһылар вакыт үткәрүсен генә йөри. Бу безнең факультетка гына кагылмай, ул тотыш Рәсәй буенча. Шуга әйтәләр бит, журналист ул теге штучный товар дип. Бер 50 журналист, 50 студент укып икән, шуның бер 5 генә журналистика ягына китһәлә, безнең өчен зур куаныч. Гомумән һеҙҙең студенттарығыҙҙың күпмеһе журналистикаға китә? Әйе, бына был безнең Мәскәү тарафынан бик каты контрольдә тотыла. Чөнки нисә журналистты әзерләп сыгарабыз, шуга карап контроль һандар бүленә киләһе уку юлына. Безнең әлеге мәлдә ошо һан ул 70%. Димәк, журналистика бүлеген тамамлагандардың 70% эшкә урынлаша. Рәсми рәвештә. Һөнәре буенча. Бына шулай медиа йыйында шундай проблемалар да күтәрде. Һөнәрҙең абруйы кәмеү тураһында. Сөнки 70% ул барыбер да 100% түгел. 30% калганы елына 100 мең түләп укый да, бөтенләй дипломын алып куя, уга кирәкмәй. Эш хакының түбән булуы менән бәйле. Безнең студентлар беренче курстан башлап ук эшләй башлайдар. Кемдер унда шәхси фирмаларда эшләй, кемдер унда шәхси сәркәтип булып йөри, кемдер инде башка өлкәлә йөри, оператор булып йөргәндәр дә бар, ләкин бит эш хакы бик нык түбән. Улар әйтәләр, әгәр дә мин тотыш гомеремдә журналистикага багышлайм икән, мин ул аксага гаиләмдә асрай алмаячакмын. Студент сакта ярай инде ул. Ата-әсәем бераз унда ярдәм итеп тора, стипендияла килә, үзем дә бераз эшләп йөрим ди. Ә укып беткәндән һуң улар тулы күләмдә генә үзләрен журналистикага багышламайдар, кызганычка каршы. Һәм кызганычка каршы журналистика бүлегендә лә, әгәр дә статистиканы карасак, башласа кызлар укый. Егетләр булса, нәрдә егетләр ни өчендер бик файда алып бармай. Тагыла шул проблемага төртеләбез. Әйе. Түләү мәсьәләсе. Эш хакы. Без безнең бүлектә укыган студентларыбызга эшләп тә укып та йөргә рөхсәт бирәбез. Ни өчен дигәндә, 110 мең акса ул бит аз түгел. Күп кенә студентларыбыз, безнең 50%, менә кап яртыһы студентларыбызның эшләп тә йөри, укып та йөри. Ягъни улар үзләрен тәэмин итәләр. Тәҗрибәле туплайлар һәм акса менән үзләрен тәэмин итәләр. Гөлфәревна, журналистика факультеты кирәкме, юкмы дигәндән тагыла бер мәсьәлә, ул да булһа журналистика курслары. Менә алма күпме уңышлы эшләгән блогерлар хәзер күптәре шундай журналистика курслары игълан итә, онлайн форматта һәм башка форматта. Бына шундай курсларга нисек һез уларны көнәркәш итеп күрәһегезме? Бер яктан караганда ул көнәркәшлек булырга тиеш. Чөнки хезмәт базарында ни тиклем тәкъдимдәр күп, шул тиклем һәйбәт безнең үзебезнең студентлар өчен. Мин һәр вакытта әйтәм, хайлау мөмкинлеге булырга тиеш. Чөнки үзебезнең базалла бит без уларга курслар үткәреп торабыз. Рәсәй кимәлендә без ел һайын, мәсәлән, унда тәрҗемә эшләре буенча, журналистика буенча былтыр гына без 50 кешене укытып сыгардык. Нимә күренә?
Үзебезнекеләр килмәйҙәр укырга, нишләптер? Ишетмәйҙәрме ул, һанламайҙармы ул? Күрше төбәктәрҙән киләләр безгә укырга, ошо курстарға. Һәм әгәр дә, мәсәлән, Башҡортостан юлдаш телевидениеһында ниндәйҙер курстар ойошторола икән, без студенттарыбыҙҙы ойоштороп ебәрәбеҙ. Барығыҙ, күрегеҙ, практиктарҙан һеҙ тәжрибә туплап ҡайтығыҙ тип. Һәм беҙҙә бит әле мына шул уҡытыусыларҙың 50% практик журналисттар. Был инде журналистларҙы әҙерләү сифатына булған һорауҙарға һеҙ яуап бирәһегеҙме? Эйе, сөнки ошондай һорау ҡуйылды. Кемдер әйтә, һуңғы ваҡытта журналистика факультеты насар кадрҙар әҙерләй тип. Ул шул уҡ кадрҙар әҙерләй. Беҙ киреһенсә, һуңғы йылдарҙа Башҡортостан юлдаш телевидениеһынан да, юлдаш радиоһынан да килтерәбеҙ беҙгә. Улар атала инде эш биреүсенең вәкиле тип. Улар килеп үҙҙәренең эш тәжрибәһе менән уртаҡлашалар. Беҙҙә эшләй Гөлдәрия Юсупова. Беҙҙә эшләй Ростислав Мырҙағолов, беҙҙә эшләй Алмас Шаммасов. Уларҙы бит тәжрибәһеҙ дип әйтеп булмай. Улар үҙҙәренең тәжрибәһе менән уртаҡлашалар. Эмиль Йыһангиров эшләй. Йыл һайын беҙ уларҙы алмаштырып торорға тырышабыҙ. Шуның өсөн беҙ үҙ ҡаҙаныбыҙҙа ғына ҡайнайбыҙ дип, мин бер нисек тә уйламайым. Килһендәр ине практик журналисттар беҙгә дәрес уҡытырға. Үҙҙәренең тәжрибәһе менән уртаҡлашырға шулай бит. Һәм тимәк, шундай һөҗүмтәһе була, булһын ул журналисттарҙың айырым курстары ла, тик ул өҫтәмә белем булырға тейеш, журналистика факультеты булырға тейеш. Ни өсөн? Тейеш. Ни өсөн? Базы белеме булырға тейеш журналисттарҙың. Улар үҙҙәрен тотоу серҙәренә лә өйрәнәләр, журналист этикаһына ла уҡыталар. Әлбиттә, беҙҙең әлеге мәлдә күпселеге журналисттарҙың башҡорт филология бүлеген тамамлаған. Әммә ләкин улар бит телде яҡшы белһәләр ҙә, әҙәбиәтебеҙҙе, мәҙәниәтебеҙҙе, рухиәтебеҙҙе яҡшы белһәләр ҙә, уныһы ла кәрәк ул. Улар бит тап ошо журналист этикаһын аңламайҙар. Журналист нисек булырға тейеш? Ул бит микрофонды нисек тотоуына ҡарап та күрәһең. Был журналистика бүлеген тамамлағанмы ул, юҡмы ул тип. Әңгәмә ҡороу маһирлығы ла бит тап шунан килә. Журналисттарҙың психологияһын өйрәнәләр. Һәм башҡа нескәлектәр тап ошо бүлектә, тап ошо факультетта уҡытыла. Кәрәк ул журналистика бүлеге, кәрәк ул журналистика факультеты. Рәхмәт. Ысынлап та һеҙҙең бына әйткәндәрегеҙ тормошҡа ашһын. Бәлки киләсәктә бюджет урындары ысынлапта бүленер һәм милли журналистика вәкилдәре, кадрҙар әҙерләүсе үҙәк үҙ эшен дауам итер. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, беҙҙең студияла Башҡорт дәүләт университетының башҡорт филологияһы, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты деканы Гөлфирә Абдуллина булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.